Шулай итеп иҗат китабын башлап җибәрдем. Булам Айжан. Шуша иҗат китабы дип исемләнгән видео китапка минем күпчелек очракта клипларның төшерелү турындагы видеолар, аннары җырларның язылуы турындагы мәгълүматлар һәм гомумән минем иҗат белән бәйләнешле булган бөтен вакыйга менә шушы китапта чагылыш табачак. Беренче чиратта инде үземә кызык булса, әйтик истәлек өчен. Ягъни менә шушы төшерелгән видеолардагы вакыйгаларны берничә вакыт үткәннән соң кире кайтып карау үзе бер күңелле мизгел булып тора. Икенче чиратта инде ул кемнәр минем иҗат белән кызыксына, клипларны карый, җырларны тыңлый. Минем иҗат турында тулырак күзаллау алырга алар өчен файдалы булачак. Күптән инде үзем белән бәйләнешле видеоларны интернетка куясы килгән иде, ләкин болай гына түгел, аларны җыеп, кызыклырак итеп кую теләге идем инде. Һәм менә шуның өчен дә мин алар өчен аерым бер рубрика башларга булдым. Мәсәлән, клипларга килгәндә, бер клип өчен бик күп видео төшерелә. Һәм менә шушы видеоларның бик азыгына ул клипка кертеләчәк. Бу билгеле, чөнки һәрбер клипның үзенең кечкенә генә аерым сюжет линиясе. Ләкин аларның барысын бергә туплап, бер фильм итеп җыйганда, тагын бер башка төрле сюжет линиясе барлыкка киләчәк. Иҗат китабы ачылды. Киләсе бит вакыт аз клипы турында. Кемнәр тели, алар карыялар. Менә ул урамда төшереп алайм минем өчен. Менә аларны тегене ал, ана тегене. Oldu.